Салатулла, сәламулла, аля Таха Расулилла. Салатулла, сәламулла, аля Ясин Хабибилла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, хөрмәтле видео тапшыру караучылар. Субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахил газим. Аллахумма салли ва саллим аля нәбиина Мухаммад. Бүген без сезгә яңа 2022 елның гыйнвар аеның видео журналын тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз. Алдагы берничә минутта. Буа мәдрәсәсендә кышкы сессия башланып китте. Ике мәхәлләбездә балалар өчен кышкы курслар оештырылды. Татарстан Республикасы архив хезмәткәрләре мәдрәсәбездә. Буа мөселманнары яңа елны гомрәдән башлады. Карлы авыл мәчете кызлар өчен ишеген ачты. Аля Таха Расулилла, салатулла. Өченче гыйнвардан алып сигезенә кадәр мәдрәсәбездә читтән торып укулар узды. Ерак араларны якын итеп, шәкертләр тагын гыйлем тупларга, белемнәрен ныгытырга диеп укырга килделәр. Шәкертләр остазларга үзләренең өй эшләрен ни дәрәҗәдә әзерләп килгәннәрен күрсәтәләр. Остазлар үз чиратында аларга яңа гыйлем биреп, өй эше буларак ныгытып, өйрәнеп килүләрен таләп итәләр. Гыйлем алу инә белән кою казу булса да, шәкертләр бирешми. Афәрин. Аля Таха Расулилла, салатулла. Буа мөхтәсибәте яшьләр бүлеге яңа 2022 елны балаларны шатландырудан башлады. Узган елның декабрь аенда Буа мөселман эшмәкәрләренең Изгелектә ярышыйк исемле ярдәм фонды оешты. Алар үзләренең утырышында киләсе яңа 2022 елның мәчетләрендә узачак кышкы дини курсларга матди ярдәм күрсәтергә карар кылдылар. Фонд акча җыеп, шәһәребезнең ике мәчетендә планлаштырылган бу эшкә аны бүлеп җибәрә. Бу адымнары оештыручыларга да, балаларның әти-әниләренә дә зур ярдәм булды. Хаҗиләр мәчетендә гыйнварның өченнән алып тугызына кадәр 56 малай белән атна буе дини дәресләр алып барылды. Мәчет янында урнашкан чугалакта туп типтеләр, нәни балалар тау шуды, төш вакыты җиткәч, мәчеткә кереп тәмле кайнар аш белән тукландылар. Шәкертләрнең остазлары Мифтахутдинов Гомәр һәм Казан Рәшидә үзәгендә укучы Сөләйманов Идрис, Буа мәдрәсәсе шәкерте Хыялбек дәртләнеп яшь шәкертләргә гыйлем бирделәр. Балалар мәчеткә бик теләп йөрделәр. Остазлары алар өчен ахыргы көнне викторина үткәрделәр. Эшмәкәр Марат Хайбуллин малайларның күңелләре булсын диеп, үрмәкүч кеше булып киенеп, төрле ярышлар үткәрде. Тәмле пылау, пакеты белән күчтәнәч алып, шатланып, курсларны тәмамладылар. Абу Ханифә мәчетендә өченче гыйнвардан алып сигезенә кадәр кызлар өчен кышкы дини курслар үткәрелде. Изге Коръән укырга өйрәнү дәресләре белән беррәттән, әхлак, пәйгамбәрләрнең тарихы, кул эшләре буенча мастер-класслар үрелеп барды. Көн дә тәмледән-тәмле камыр ризыгы, эчемлекләр, фрукты, конфетлар белән сыйландылар. Курсларның соңгы сәгатен тагын да күңеллерәк үткәрер өчен яшьләр бүлегенең кызлары килеп, балалар белән төрле уеннар уйнадылар. Соңыннан һәрберсенә пакет белән бүләк тапшырылды. Изгелектә ярышыйк дигән төркемдәге эшмәкәрләргә, яшьләр бүлеге җитәкчесе Илнур Сафиуллинга һәм аның ярдәмчеләренә, Абу Хәнифә мәчетендә кызлар курсын оештырган Лилия Вәлиуллинага һәм аның ярдәмчеләренә, яшь мөслимәләргә, Буа мөхтәсибәте һәм ата-аналар исеменнән олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Аллаһ Тәгалә гаилә ныклыгы, саулык-сәламәтлек, хәерле озын гомер, ак бәхетләр, эшләрендә зур уңышлар телибез. Әлеге чара Идел буе Болгар дәүләтендә ислам кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган иде. Аля Таха Расулилла, салатулла. Буа мәдрәсәсендә көньяк-көнбатыш төбәге мөхтәсибәтләренең Татарстан Республикасы Архив эше буенча дәүләт комитеты белән хезмәттәшлеге мәсьәләләре буенча киңәшмә узды. Татарстан Республикасы мөселманнарының документаль мирасын саклауның мөмкинлеген билгеләделәр һәм Татарстанның архив фондын мөселман оешмалары һәм дини уку йортлары документлары белән тәэмин итү эшен оештыру перспективалары, мәчетләрдә һәм мәдрәсәләрдә архивлау оештыру, фәнни-тикшерү эшчәнлегендә архив документларын куллану, халык белән эшләү һәм башка мәсьәләләр каралды. Киңәшмәдә төбәк казые Инсаф хәзрәт, Татарстан Республикасының архив эшен үстерү буенча бүлек җитәкчесе Салихова Лилия Рәшит кызы, әйдәп баручы консультант Гыйниятуллина Чулпан Марат кызы, Буа архивы җитәкчесе Сәмәрханова Ләйсән Роберт кызы, Буа мәдрәсәсе мөгаллимнәре, имам-мөхтәсибләр һәм Буа шәһәре имамнары катнашты. Безнең инде тугызынчы декабрьдә шушы архив эшләре буенча нәзарәт белән берлектә Zoom-нан җыелыш булып үткән иде. Архив эшләре буенча безнең кәгазьләребезне тәртипкә китерү буенча инде җыелыш булган иде. Шуңа күрә инде шунда карар кабул ителгән иде. Казыятләргә бүлеп, шушы җыелышларны казыятләргә үткәреп, шунда эшли торган мөхтәсибләргә, имамнарга аңлатып, шушындый карар кабул ителгән иде. Шуңа күрә инде бу безнең Яңа елдан беренче булып бездә башланадыр инде, шулай бит? Шуңа күрә шушы җыелышны үткәрергә монда ниятләдек. Алла Тәгалә кабуллардан кылсын шушы җыелышларыбыз, җыелуларыбызны, килгән кунакларыбызга. Менә безнең Лилия Рашидовна, Чулпан Маратовна, Алла Тәгаләнең рәхмәте булсын, безгә ерак юлны якын итеп, безгә шушы шушыны аңлатырга килгән килгәнегез өчен. Барлык мөхтәсибләргә рәхмәт. Менә безне кунак иткән мәдрәсәгә, хәзер инде менә безнең Илмир хәзрәтнең ярдәмчесе Мөслим хәзрәткә, һәрвакытта без аның белән элемтәдә булдык. Алла Тәгаләнең рәхмәте булсын. Мин Гыйниятуллина Чулпан Марат кызы, архив эше буенча дәүләт комитетының хезмәткәре булам. Буа районына килүебезнең максаты, дини оешмаларның документларын үзебезнең Татарстан Республикасы архив фонды составына кертү иде. Әгәр дә дини оешмалар да үзләренең бай тарихи документларын безнең архив фондына тупласалар, бу тарих өчен искиткеч бай мирас булыр иде. Аля Таһа Расулилла, салатулла. Сигезенче гыйнварда Сигез Буалы Хаҗиләр мәчетеннән мөхтәсибебез Илмир хәзрәт Хасанов белән Гомра хаҗына юл тоттылар. Ульян шәһәреннән бу группага тагы 21 кеше өстәлде. Илмир хәзрәт җитәкләгән төркеме белән Мәдинә шәһәрендә алты көн торып, тарихи булган урыннарын зират кылды. Хаҗиләр Өхед тавында, ике кыйбла һәм Җомга мәчетләрендә, Хандак сугышы булган җирләрне күреп, бик тәэсирләнеп йөрделәр. Хаҗиләр биш вакыт намазны да Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вәссәламнең мәчетендә укыдылар. Унбишенче гыйнвар көнне Илмир хәзрәт Хәсәновның төркеме ихрамга кереп, Мәккә шәһәренә юл тотты. Шул ук төнне хаҗиләр Кәгъбәтулла тирәле таваф кылдылар. Аля Таһа Расулилла, салатулла. Дүртсеннән алып сигезенче гыйнварга кадәр Карлы авыл мәчетендә кызлар өчен Чисталык ярты иман исемендә дини курслар оештырылды. Кызлар өчен тәһарәт турында лекцияләр укылды, төрле мастер-класслар, тәмле ризыклар белән чәй эчү, кызыклы уеннар, квест үткәрелде. Шәһәр паркындагы тауга алып барырга, кафеда кунак итәргә дә мөмкинлек туды. Соңгы көнне балалар үзләренең уй-хисләрен, рәхмәт сүзләрен укытучы апаларына, ягъни Сабирова Рената Хәлил кызы һәм Измайлова Камилә Сафатдин кызына җиткерделәр. Олы рәхмәтебезне мәчет мәхәлләсенә, авылдашларыбызга белдерәбез. Сез биргән садакаларыгыз шушы изге эшне матур итеп оештырып чыгарыр өчен мөмкинчелекләрне тагын да арттырды. Аллаһ Тәгалә һәркайсыбыздан разый булсын, әҗер-савапларын насыйп итсен. Мондый курслар дәвамлы булсын дигән теләктә калабыз. على طه رسول الله صلاة الله. Эфирыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Студиядә сезнең белән мин, Лилия Валиуллина булдым. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Алдагы тапшыруларда да безнең белән булыгыз. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле дин кардәшләр. Салатулла, сәламулла аля Таһа Расулилла. Салатулла, сәламулла аля Ясин Хабибилла.